Qozan şəhərinin 171-ci məktəbində yazışı, Татарстанның атқазанған сәнгать эшлеклесе сәхнә журналының баш мөхәррире Зиннур Хөснияр иҗатына багышланган «Очар кышлар юлын эзләр» дигән фәнни эзләнү конференциясе үтте. Язучы иҗатын мәктәп укучысына үтемле итеп ничек өйрәтергә? Бу сорауга җавапны фәнни чарада катнашып, хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Зиннур Хөснияр иҗаты мисалында балаларга дәрес укыту күнекмәләре тәкъдим итү, аларның яңа формаларын күрсәтү. Шушы максатларга ирешү өчен оештырылган чарада әлегә Казан мәктәп гимназия укучылары һәм укытучылары гына катнаша. Лилия Гарәпшина укучылары белән рәхәт новелласын анализлаган. Әсәрне ни өчен алдык соң без? Бу әсәрдә туганлык мөнәсәбәтләре, кешеләрнең гаиләдә бер-берсенә мөнәсәбәте һәм менә шушыны укучыларга җиткереп, бүгенге көндә туганнар арасында аралар суынганга күрә, менә шушыңа без бер төрле караш, язучы карашы аша һәм балаларның үзләренең карашы аша килергә нәтиҗәләр ясарга булдык. Тулайым нәтиҗә 5 тематик юнәлештә чыгарылды. Барлыгы оештыручылар исеменә 86 фәнни эзләнү юлланган. Катнашучылар саны елдан-ел арта. Язучы дигәч, аның әсәрләре, хикая романнар дигәч, әдәбият дәресләрендә, татар теле дәресләрендә күз алдына китерәбез. Юк, әхлак, әдәбият тәрбиясе ул, ягъни әдәбият ярдәмендә тәрбия ул, математика дәресләрендә дә, физика дәресләрендә дә, химиядә дә булырга тиеш. Дәрес бит 45 минут буе. 45 минут эчендә шуның минут ярымын шушы менә ниндер әдәби әсәрдәге вакыйгалар белән химияне өйрәткәндә, андагы реакцияләрне өйрәткәндә, шуны кыстырып куя икән укытучы. Бик файдалы булыр иде. Файдалы алымнарны Казан Федераль университеты белгечләре дә тәкъдим итте. Халисә Ширмән фикеренчә, электрон дәреслек түгелрәге уенга корылган укыту ярдәмлеге мөмкинлекләрен файдалану мәгълүматны үзләштерүдә аеруча нәтиҗәле. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.